Майның 9-нчы көне гадәти генә дата булмавын күпләребез тарих битләреннән генә белсәк, бүген районыбызда гомер итүче 7 сугыш ветераны бу көнне күз яшьләреннән башка искә ала алмый. 9-нчы майда илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итте. Районыбызда да тантана 7 һәм 8 майда авыл җирлекләрендә, 9 май көнне Орчада узды. Орча үзәгендәге мәйдан ул көнне иртәдән кичкә кадәр бәйрәмчә рухта иде. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларның чыгышлары белән башланып киткән кечкенә парадны җиңүгә багышлана дип аталган әдәби-музыкаль мәйданчыклар һәм интерактив зоналардагы чыгышлар дәвам итте. Бәйрәмгә килүчеләр кыр кухнясында пешкән ботка һәм кайнар чәй белән сыйнала алдылар. Мәдәният йорты каршындагы мәйданда мәктәп һәм авыл музейлары экспозициялары әзерләнгән иде. Бөек җиңүнең 77 еллыгы хөрмәтенә уздырылган парад бәйрәм чарасында төп өлешләрнең берсе иде. Җиңү парадына тезелгән райондашлар спорт комплексы яныннан шәһәр үзәгенә кадәр уздылар. Барлыгы 30 төркемгә тупланган хезмәт коллективлары кулларына шорлар, чәчәкләр, плакатлар тотып, горур атладылар. Военнослужащими Красной армии Алексеем Берез. Иң беренчеләрдән булып җиңү байрагы белән Россия, Татарстан районыбыз байракларын һәм Бөек Ватан сугышының 10 фронт штандартларын күтәргән байракчылар керде. Хәрби комиссариат офицерлары шәһәр һәм авыл җирлекләренең ветераннарын утырткан бәйрәмчә бизәлгән автоколонна парадны дәвам итүчеләр булды. Я помню, я горжусь һәм үлемсез полк акциясенә кушылучылар иң зур төркемнәрнең берсен тәшкил итте. Аларның кулында сугышта батырларча һәлак булган әби-бабаларының фотолары иде. Үлемсез полк акциясенә районыбыз башлыгы Илшат Нуриев һәм бәйрәмнең хөрмәтле кунагы Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Әюпова да кушылды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек, мәгариф, мәдәният идарәләре аерым төркемнәрне тәшкил итте. Мәрхәмәтлелек үзәге һәм яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге, үзәк район хастаханәсе, Орчада эшләүче предприятие һәм оешма коллективлары да парадка кушылып шәһәребез урамы буйлап узды. Сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасы вәкилләре парадны төгәлләүчеләр иде. Һәр оешма алдыннан хәрби тематика белән бизәлгән машиналар узды. Бөек җиңү парады тәмамланганнан соң митинг башланып китте. Райондашларны һәм бәйрәмгә килгән кунакларны район башлыгы Илшат Нуриев, Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Әюпова, Орча һәм Әтнә районнары буенча хәрби комиссар Алмаз Бөрһанов сәламләде. Бөек Ватан сугышы ветераннарын, тыл хезмәтчәннәрен, сугыш елы балаларын бәйрәм белән котлап, ихлас теләкләрен һәм рәхмәт сүзләрен әйтте ул. Дорогие ветераны, участники Великой Отечественной войны, труженики тыла, уважаемые жители и гости нашего района, поздравляем всех с великим и священным для каждого из нас праздником, с Днем Великой Победы. Кадерле Бөек Ватан сугышы ветераннары, тыл хезмәткәрләре, хөрмәтле районыбыз халкы һәм кунаклары, сезнең иң зур бәйрәмебез Бөек Ватан сугышында җиңү көне белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Безне 1945 елның җиңү языннан 77 ел айырып тора. Шулай да җиңү бәйрәменнән дә яктырак, изгерәк һәм тантаналырак бәйрәм юк. 1418 көн һәм төн дәвам иткән Бөек Ватан сугышы һәр йортта, һәр гаиләгә керде, һәр йөрәктә җуелмас тирән эз калдырды. Сугыш елларында ватаныбыз бәйсезлеген саклап көрәштә күтәрелгән халкыбызның үлемсез батырлыгы турында истәлекләр һәр кешенең күңел турында һәм бу хәлләр юкка чыгарга тиеш түгел. Бөек Ватан сугышында җиңү ул милли горурлык, хәрби дан һәм ватаныбызның каһарманлыгы символы. Кан һәм күз яшьләре, җиңү шатлыгы белән тулы бәхәсез тарихыбыз. Без ул еллардагы вакыйгалар турында истәлекне кадерләп сакларга, bundan буынга тапшырырга тиешбез. Всенародное признание получила удивительная акция «Бессмертный полк». Ежегодно 9 мая жители городов и сел нашей необъятной Родины единой колонной проносят портреты отцов, дедов, матерей, бабушек, героев, принимавших участие в Великой Отечественной войне. Вот и сегодня по центральной площади нашего города прошел «Бессмертный полк». Они все живы, пока мы их помним. В памяти россиян навсегда останутся события военного времени. Блокада Ленинграда, битва за Москву, Курская дуга, Брестская крепость, Сталинградская битва и другое многое. Сугыштың бірінші күнлерінен Орча районынан
25.000 kişi frontqa kitdi. Kızğanışqa qarşı onlarning 14.000'dan артыгы kiri aylanib qaytmadi. Soğuş qırlarında yatıb qaldılar. Archa rayonu o'zining giroylari bilan g'ururlanib yashaydi. Yeshko Valentin Fyodorovich anga bu yıl 100 yaş buldu. Salih Vatavullah Salih ulu, Safin Naqib Safa ulu, Safiyullah G'ani Bikkina ulu, Sovetlar Soyuzi giroylarına layık buldular. Minlerce yaptaşımız orden ham medallar bilan bo'laklendi. Qizg'anishga qarshi vaqt tez uza, qon quyush so'g'ish shahidlarining soni kundan kun kemay, bugun kunda rayonimizda nevarisi Jigni Buyuk Vatan so'g'ishi veterani yashaydi. Onun ikisi bugün bizim aramızda. Targat abi bu yakta bilen Mithat abi bu yakta oturalar. Varsı da front için, varsı da jеңүү үшін деген deviz aslında tılda alını bilmey fidakar hizmet koygan katın kızlarımız, ülkenler hem balalar жеңүү gününe yakın aytuğa gayet zor bir işkirteler. Mınamda oturgan 60 veteranımız, onlar indi bizim bu vakıtta soğuş yıllarında balalar olsa, onlar bugün bizleri hazır ülken yaşta. Frontayıklar hamtıl hizmetçenleri kişi bilen Archa rayonu yanıdan turguzuldu. Matur kileşekке negiz salındı. Onlarga rahmet yüzünden rayonumuzda yaşayan her kişi, halak bulgan frontayıklar isteligini saklav, aramızda yaşayan veteranlarga, tıl hizmetçenlerine, halak bulgan soğuşçularımızın gayrelerine ihtibar hem kaygıtuşanlık көрсөтүүнү boruş itip alırga tiyiş. Archa rayonu halkın soğuş ham tıl veteranların жеңүү күнүнүн 70-нчи язу bilen Ирада Әйюпова да кутлады. Кадрлы ветераннар, хөрмәтле арчалылар, дорогие наши ветераны, уважаемые жители Арского района, сезне чын күңелдән бөек җиңү бәйрәме белән котлыйм. Бабаларыбызның батырлыгы бәяләп бетергесез һәм без аның алдында баш иябез. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Халкыбызның сугыш кырварында һәм тылда күрсәткән батырлыгы, кешелек хәтерендә мәңгелеккә калсын. Сердечно поздравляю вас с праздником Великой Победы. И позвольте зачитать обращение президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова в связи с 77-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Уважаемые татарстанцы, дорогие фронтовики и труженики тыла, хөрмәтле Татарстанлылар, кадрлы фронтовиклар һәм тыл хезмәтчәннәре. От всей души поздравляю вас с немеркнущим, поистине всенародным праздником, Днем Победы многонационального советского народа в Великой Отечественной войне. Сезне бүтән халык бәйрәме җиңү көне уңаеннан чын йөрәктән тәбрик итәм. Район хәрби комиссары Алмаз Бурханов Татарстан Республикасының хәрби комиссары генерал-майор Сергей Погодин исеменнән дә котлады. Hürmetli Büyük Vatan Soğuşu hem tıl veteranları, sizin barınızda da halkımızın en yaklı bayramlarının birisi bulgan Büyük Vatan Soğuşu'nda жеңүүнүн 77 yıllığı bilen kutlayım. Bu günde biz vatanını saklavçılarının öz buruşları namus bilen ötelen her kiminin batırlığın, kıyımlığın, heroylığın zorlayız. Hürmetli veteranlar, sizin yazmışsınız hem batırlıklarınız bizim köngüllerde мәңгі saklanacak. Büyük Vatan Soğuşu'nda uzun gasırının en kırız sınavlarının birisi bulup tarihe girip kaldı. Hürmetli Büyük Vatan Soğuşu veteranları hem tıl hizmetkenleri, bugünkü bayram gününde men sizge Tatarstan Respublikası Hərbi Komissarı General-Mayor Pagodin Sergey Nikolaevich hem öz isine rahmetimni hem hürmetimni bildirem. Barlık rayon hem şehir halkına selametlik, baxit, uğuşlar, en yakты hem izgi tilep kalam. Дорогие ветераны Великой Отечественной войны и труженики тыла, поздравляю вас всех с самым светлым праздником нашего народа, 77-летием Победы в Великой Отечественной войне. В этот день мы чувствуем мужество, отвагу и героизм защитников нашей Родины, каждого, кто выполнил свой воинский долг. Дорогие ветераны, ваша боевая судьба поистине историческая. Великая Отечественная война явилась самым суровым испытанием последнего тысячелетия. Спасибо вам за подвиг, за труд, за светлое небо над землей, за то, что вы были, есть и продолжаете оставаться всегда с нами. В этот праздничный день хочу выразить вам
уважаемые участники Великой Отечественной войны и труженики тыла, от имени военного комиссара Республики Татарстан генерал-майора Погодина и от себя лично большую благодарность и признательность за огромный вклад в победу в Великой Отечественной войне. Желаю всем жителям района, города здоровья, счастья и благополучия и самого наилучшего. Вечная память воинам, отдавшим свою жизнь за свободу, независимость нашей Родины. Честь имеем. Быел армия сафларына алыначак егетләр исеменнән Искәндәр Җамалов чыгыш ясады. Үз чыгышында ул хәрби бурычны намус белән үтәп, илебезнең тынычлыгын сакларга ант итте. Хәерле көн, бәйрәм белән. Без ватаныбызны сакларга армия сафларына алыначак гражданнар. Сезгә, хөрмәтле ветераннар, хәрби бурычыбызны намус белән үтәп, илебезнең тынычлыгын сакларга ант итәбез. Җиңү алып килгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исән, имин булыгыз. Митинг ахырында мәңгелек ут һәм һәйкәл каршына һәркем чәчәкләр салды. 1 минут тынлык белән яу кырында ятып калган батырлар искә алынды. 7 классны бетергәннән соң колхозда 50 ел колхозда эшләп пенсияга чыктым. Без элек сугыш балалары бик авыр еллар уздырдык. Хәзерге заманда тормыш бик әйбәт. Матур яшәйбез. Аллага шөкер. Еллар тыныч булсын, еллар имин булсын, я Рабби Ходаем. Минем әтием 1941 елны Ахмет Гашшаф сугышка килеп барды. Шуннан 1942 елны Украинада халак булды. Шул. Үземнең 6 балам бар. Әтиебез сугышка китте. Әти китеп бирак натырга abimni da alıp elbette uktadırı abim. Eti de kayıtmadı, abim de kayıtmadı. Öldüler ikisi de. İkisi de öldüler. Ne abimin yatığını eli taptılar. Üzümden 6 baladan rahmet yıllar degen. Malayım 3 yılda 4 ay marak bulup hizmet etti. Daha bir malayım ne? Ganyettini bulgani, Afganistan'da hizmet etti. İsen elmanda buldu. Bizim atta karadım, Vayış ormanda butun da kestim. Yeşilce brigaderi bulup da, yol brigaderi bulup. Kiçkinegine bulsamam jirdim var işkede. Mene Allah'a şükür. Şimdi balalar bütün soğuş etmesin. Onuklarımızga şu maktul, bakıtlı durmuş, umurluk bulsun. Balalarımızga, onuklarımızga. Şu baytırmış, umurluk bulsun, yıllar tanış bulsun. Düşmanlarga iyilik vermesin bizden. Bana şu jinde, ondan sonra jinerge yatsın. 6 yaştan avulda soğuş yıllarında kötü gittim. Hani bilen birge. Şunun için mene bu medal 30 yıllık bağışlanan medal hani bilen ikimizge verilgen medal. Hani joğaltına şunu gerek vakitte saklarsın dedi. Mene ondan sonra indi soğuş yılları bek ağır buldu. Aşarga bulmadı, içerge bulmadı. Etini 41. yılda soğuşka aldılar. 4 bala bilen 34 yaşında hani tul kaldı indi. Şundan başka etini görmedik. Soğuşta indi. Hani de abim 5 balanın abim 11 yaşta kaldı. Apam 9 yaşta, ondan kalgan abim 7 yaşta, benim 3 yaşta, 4 ay, 8 ayda kalgan indi. 5 baladan bir özüm gara kaldım indi, vefat oldular. Ben özüm Oşar rayonunda indi, 50 yıldan beri de kültürü hizmeti ko'rsatam. Elek mene bu dom kültürünü, men tüzüp çıkan dom kültürü boyuma. Ondan sonra anda işledim, 14 yıl direktör bulup, ondan sonra metodist bulup da işledim. Ondan pensiyaga chiqqandan endi konduktor bo'lib tashladim 5 yil. Men shunday ishlarda ishlab, hozir mena 83 yoshda o'tirdim fevral oyida. Bir necha oy davomida rayon җитәкчелеге һәм хәрби комиссариат белән берлектә сугыш кырына китеп кайтмый калган, исемнәре бер кайда искә алынмаган райондашларыбызның эзләрен барладык. Бу игелекле эш бүген дә дәвам итә. Бәйрәмнең бер өлеше әнә шул бөек ватан сугышында хәбәрсез югалган якташларыбызны искә алуга багышланды. Хәбәрсез югалган 5 солдатның документлары туганнарына тапшырылды.
Тумышы белән Пишмәнтау авылыннан булган Нәфи Хәйретдиновка ике агасы Хәбир һәм Сәләхетдин Хәйретдиновлар, Субашатуда Тәнзилә Әхмәтҗановага әтисе Шәфих Төхвәтуллин, Наласадан Фәния Сиражиева һәм Фәрит Әхлиуллиннарга, бабалары Әхлиулла Сабитов, Яңасаладан Маһиҗәләл Рәхмиевага бер туган абыйсы Зәбир Исмәгыйлевның кайда һәлак булулары турында рәсми документлар бирелде. Бәйрәмнең төп өлешләре тәмамланганнан соң шәһәребездә тантаналы чаралар дәвам итте. Арча үзәгендә һәм Җиңү паркында бәйрәм концертлары оештырылды. Күңелләре белән һәр вакыт яшь калучы өлкән буын вәкилләре яшьлек җырларын башкарды. Ә яшь буын ветераннарга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Кичке бәйрәм концерты үзәк мәйданда булды. Арча кичләре кичке сәгать 9-га бәйрәм салюты белән тәмамланды. Ул Җиңү көне җыры астында яңгырады. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә була. Районыбызда узган быелгы Җиңү бәйрәме алдагы еллардагы белән чагыштырганда күләмлерәк, матуррак, дәрәҗәлерәк узды. Пандемия аркасында булмый калган бәйрәмнәр сагындыргангамы, халык күплеге һәм әзерлек дәрәҗәсе сокланырлык иде.